программабызды башлайбыз. Бүген бездә КВН. Югары белемле түгел, укучылар һәм укытучылар арасында бәйге. Укучылар, без КВН уйнашабыз. Һәм бу КВН безнең гимназия тормышының меңнән бер өлеше булыр мөгаен. Чөнки безнең гимназия тормышы бик бай һәм күп төрле. Шуның өчен без бүген сәхнәлә гимназия тормышын күрсәтергә теләйбез. Һәм менә минең рәгәмдә Лутфуллин Рөстәмнең дә торуы сораклы түгел, аңлагансыздыр. Шулай итеп, КВН-ды башлайбыз. Бұл бәйгене безнең хөрмәтле жюри әгъзалары һанаясак. Жюри төркеменә керәләр. Гимназия директоры Ишмөхәмәтов Рөстәм Рифат улы. Габдрахимов Бильсур, гимназия президенты. Зайнуллина Фания Фатих кызы. Алдарова Эльвира Тимирхан кызы. Хабирова Оля. Шулай безнең беренче бәйге. Валиш Кадыр һәм жюри әгъзаларын сәламлау. Каршы алыгыз, беренче команда. Kızlar, yigitler, men şunday yanılıq bildim. Okutusu seminarga gitti. Минем бер уем бар. Нидәй? Яңа ел бүләкләре артыннан кем бара? Иң асыкканы бармак менән күрһәтмәйем. А причем монда яңа ел бүләкләре? Яңа елды кайда каршылайбыз? Бәлки Infinity клубында? Аксаң бармы? Кызлар, әйдәгез мин дә каршылайм. Интернетта, что ли? Ага, атайым менен әсәйем эргәһендәмени? Ә мин уйлайм, иң яхшы урын яңа елды каршыларга мәктәптә. Бәлки сынакта Infinity клубында. Кызлар, егетләр, мен шулай әйтәйм. Нисек яңа елды каршылайһың, шулай уны үткәрәһең. Без дә шулай килеп сыга инде. Кайда яңа елды үткәрергә? Нисек аны үткәрергә? Ә мин теләйем ел буе кесәмән аксала йөрергә. Улай булган сиңа яңа елны шалтикта каршыларга кирәк инде. Банкта кара чулки менән баштамыни. Бәлки ысынлап та яңа елды мәктәптә үткәрәбез. Бәлки ел буе бунда бит шундай күңелле, шатлык менән. Точно, бүген мәктәптән.
Ин қойды. Аха, шулай болды ма? Аха. Қыздар, тұтығыз мені. Бізге нақтар хабар. Иптеш капитан вақтынан охрананы өтелмей тұра. Пропуск ұнытқан енді. Олай сайын капитан, мен бұлайын да қояйым. Мен, да? Тоқтағы. Қыздар, ойланырға орын көп, но бұны екенсе мәселе. Все же капитан, мен болам. Бақасашлагын. 3 минуттан келіп етем тені, иптеш капитан. 3 минут. Күтемін. 3 минуты. Капитан. Қайдағына ері екен ол. Зәрет есік өттің, хиләні қабарыңды. Не болды? Сақ өттім, білі хігізмі, ипташтар, сақ өттім. Я қолай. Не болды? Айтайын ма, білі хігізмі, несі өттім. Есік өттің. Білі хігізмі, мені оларға... Маскарад шоуға келдіңіз ме? А? Әпчі! Менсіз кірді? А? Менсіз кірді ме? Жоқ. Менсіз кірді? Менсіз кірді? Никак нет, иптеш капитан. А? Никак нет, иптеш капитан. Юрка! Иптеш капитан, а? Ой! Так, ну как? Шаф өтіңіз. Баши! Менсіз кірді? Менсіз кірді? А? Менсіз кірді? Хәзер һүзне жюри әгъзаларына бирәбез. Гимназия саткылары һәм сәламәт булыгыз. Жюри әгъзалары, рәхмәт. Ниндәй балдар куясыз? Беренче гимназия саткылары. Гомумән алганда 13 бал. Рәхмәт. Ә хәзер сәламәт булыгыз. Bir minut içində qırıldarğa taqdir yavablar табырға керек. Komandalar səhnəyə. Рәхим итеп берәр кеше. Саткылар, рәхим итегез. Бер һорау. Дилә.
Класс жетекшісінің алама оқушысының yüzündегі хайлакар елмайы немені аңлата? Укусылар үшін алама укусы, укусылар үшін класс жетекшісі, укутусылар үшін алама укусы. Вақыт өтті. Дилә, рәхим итеп тағы бір тапқыр оқып өт. Алама оқушысының yüzündегі хайлакар елмайы немені аңлата? Біздіңсе, ол шуны аңлата. Қой енді меңе икені қой енді. Бәлки кесте кирпичтер үстіңе келіп түшір, бәлки гололед болар. Иң яхшы метод укытучылар өчен балаларга елмайып ташланырга. Сәлемет булыгыз командасының комитеті. Рәхим итегез. Укучылар укырга зур теләк менән йөри башлагалар, нимәне көтәргә? Аңлаштым, тағы да бір тапқыр. Укучылар укырга зур теләк менән йөри башлагалар, нимәне көтәргә? Укучылар укырга зур теләк менән йөри башлагалар, нимәне көтәргә? Профилактика совета башланаса. Вы не смеетесь. Укучылар укырга зур теләк менән йөри башлагалар, нимәне көтәргә? Ахыры заман җитер башланыр. Рәхим итегез. Алтын балык тотһам, ни дип әйтер инем? Башка гимназия директоры булар инде. Yok, direktörge beğenmege. Direktörge beğenmege только. Не, просто. Может, первое место какое-нибудь? Все равно не попадет. Алтын балык. Мин тагы 2 алтын балык теләгем. Алтын балык тотһам, икенче балык тотһам ярар ине шундай ук алтынды тәбрикләйм. Сочига путевкалар бүләк итһә, ни булыр иде икән? Берек беребе кала администрация, яңа башлыгы, бөтәбезгә Сочига путевкалар бүләк итһә, ни булыр иде? Безнең уйлавыбызча шулай. Был башкортча олимпиада булыр иде. Короче, Сочи әзерлән. Рәхмәт. Хәзер үзе жюрига бирә. Гимназия саткылары. Артабан сәлемет булыгыз командасы. Рәхмәт. Әйтке килә монолог гимназия тормышы турасында булырга тиеш ине. Я написала монолог на русском языке, потому что большинство людей могут и не понять.
Дорогие участники, зрители, дорогие учителя, сегодняшний КВН, как вы знаете, посвящен школьной жизни. Так как школьная жизнь для учителей и учеников немножечко различна, поэтому у нас иногда появляются кое-какие разногласия. Потому что учитель – это сама собранность, пунктуальность, хладнокровие и, конечно же, самое главное – знание. Ну, а ученик бывает порой всему этому противоположное. Учителя любят порядок и дисциплину. Ну а ученики, конечно, то же самое любят, но только порой это проявляется только дома, когда родители есть. Поэтому школьная жизнь порой для учеников такое тяжелое бремя, что иногда кажется, выдержки ни на что не хватит. Но ученики из последних сил стараются что-то сделать и в итоге успевают и побегать, и поорать, и парочку учителей сбить. Случайно, конечно же. Ну и, конечно, еще немножечко поучиться. Конечно, не у всех такое поведение, и это очень хорошо, потому что школа – это храм знаний. Может быть, это звучит, конечно же, немножечко пафосно, напыщенно, и это, может быть, говорил каждый из нас, но, по крайней мере, это от всей души. Спасибо большое. Елі юлдан елдерем, тирә юнда урман. Кайдалыр хандуға суд моңлайып ала. Бара бергәс адымдарымды яйлатты. Шылтыр-шалтыр хай гына шишмә агып ята. Тегеләй былай карадып алды. Күкдәрәк куш үткән кайындар төбендә бер төркем бала сага зып куба. Ошы яшькә битләүдә сабый сактарды. Күпме күңелле көндәре узды икән. Таныш гимназия. Тыштан караһаң, нишәүгә генә эскә инһәң бер мөҗиза. Мин уйга калдым. Бер мәл Хәмид исемле малай яныма килеп барды. Күңеле сәгатьләрдә иккә төшереп, көләмәс һөйләй башлады. Хәмид агаһы менән гимназия янына үтеп бара. Имеш. Кустым, һин ошында укыйһыңмы? Әйе, агай. Мин дә был гимназияда 15 ел элек укыгайным шул. Әйтәм, безнең укытучы һинең һәммәт икәүдә 15 ел күргәнем юк ди. Әйтәйем, үзләремне сәсәйин. Эй халкым, һиңа һүзем шул. Башың эймә, горур бул. Йоклап ятма, ярһыу бул. Гимназия сатқылары, сығыш ясанып, рахмет етіп. 2, 3, 2, 2. Артабан, сәлемет болығыз командамыз. Рахмет етіп. 2, 2, 2, 2. Жюрилары. КВН, біздің аббревиатура алғанда клуб веселых и находчик просто летала. Клуб веселых и находчик. Шынымен біріншіден айтары керек, визитка бик мышлы өтті. Екі командалы моторы шәрелер бик қатар болды. Мына екіншісі уже этап деп айтайық, конкурс капитанов. Да, уже ниндейдер мына күлкі һәм шундай қызық нәләре уже икесе болғап кетті. Екіншіден мына гимназисттардың командаһы рус телендә эшләнә сыгышын һәм безнең мутлак башкорт телендә эшләргә кирәк. Аны тарлап бетәргә беләләр. Шулай. Шунысы минем балык ике булды. Гимназисттар командаһына ике булды. Юморлы булырак чыгарып. И потом дайте слово счетной палате, чтобы объявили пока общий итог по итогам 2 этих.
Ну, скажу, по первому конкурсу визитка первой команде я поставила 2 балла, второй команде 3 балла, потому что я больше смеялась над их выступлением, было более веселее и смешнее, так скажем. И по поводу последнего конкурса, присоединяюсь к словам Рустама Рифатовича, первая команда выступила у нас на русском языке, да, вы знаете, что желательно выступать на башкирском языке, и у второй команды чуть-чуть не хватало юмора и чуть-чуть побогаче. Biz konkursta ufaqlar, şunday ballarga ketib, gimnaziya sotqilari 39 bal, hem selamat bu 40 bal. Ayrim konkurslar bilan aytsak, selamlav gimnaziya sotqilari 13 bal, selamat bu 15 bal. Razminka gimnaziya sotqilari 14, selamat bu 14. Hem kapitandардың konkursunda gimnaziya sotqilari 12, selamat bu 11 bal. Düğümlep tağımda gimnaziya sotqilari 35, selamat bu 40 bal. Алда музыкаль бәйге. Бunda командалар үзләренең музыкаль сәләтләрен күрсәтергә тиеш. Карап карайык. Әйдәгез, болельщиктар. Алкыш белән каршылайык. Так, Иртәгә яңа ел байрамы килеп җитә һәм әлбиттә һәргә бер концерт номер куярга кирәк. Кызлар, кайдарым, матурларым, һәм акыллы кызлар, һәм әдерләйһез бер номер. Мин һезгә ышанам. Ярай, мин сыгып торам, ә һез монда буласыз. Килүемә нисәдер булсын. Аланыгызмы? Первым класс танцевали. Олдың бір қыды, қара қашлы, қара күзлі, бұл бит башқұрт қыды.
әйтеп теләйм, мына гимназистларның номерында бөегенә булмады һәм мына ниндидер сөйләү, ниндидер спектакль форматында, нисегрәк кызыграк номер булды. Укытучыларның номерында тоже кызык булды, но мына күбрәк җырлар, ниндидер шундый элемент йетмәде дип әйтәйек. Оңа караганда мен ике командага үз куйдым. Был югары бал дип әйтәйек. Һәм икенче көн тагайды. Мне понравилось. У команды учащихся номер был продуманный, более содержательный, более богаче. Был музыкаль бәйгенән гимназия саткылары бөтәһе 15 балл ала. Һәм дүйім йомгак итеп, безнең гимназия саткылары 54 балл, сәламәт бул 52 балл. Лайха біздің командаларымыз әдірек еркіндіріп алыр. Бұл біздің алдағы бәйгебіз. Зал менен ойын ұйыштырыға тиештәріне. Рәхім етігіт, гимназия сатқылары. Біздің ойын шпаргалка деп атала. Біздің ойын 2 этаптан тұрасақ. Бірінші этап. Біз залдағы, залға енді оқытушыларға пародия көрсетеміз. Оқушылар оларды Танырга тиешле. Оларды танырга тиеш. Һәм кем таныган оқытушыларды шул оқушылар сценага сыга. Сәхнәгә сыга. Кем безнең укучы? Укытучы. Безнең икенче укытучы. Так, здравствуйте, дети. Так, первый вопрос на засыпку. В каком году родился Соловей? Правильно, Матилда, правильно. Руслан. Біздің ойындың икенче этабы. Сербинас Руслан келгенде біз сізге береміз туалетную бумагу. Сіз шул туалетную бумаганан шпаргалка эшләп кайда бүтай кем иң күбе шул туалетную бумаганы кайда төшерә инде. Ул шпаргалка күп була инде. Сезгә 1 минут. Шул еңә, Сәрбинас, кесәһендә тыккан һине укытучы җәмләйсә, тапха. Кит, анда кем тыга инде ул? О! Кит. Бәттә. Тагардың икән әле. Тагарган шпаргалка. Бәт. Әллә кайдагы? Мәгә дусыга карап утырыгыз, менә кайдагы шпаргалкалар? Шул ерләргә иң күбе балалар шпаргалкалар. Бу кадәр.
хәзер уен Сәләмәт Булаев командаһы үткәрә. Кызлар, бұл біздің ойыныбыз, зал менен уйнасак. Шуның өчен хәзер безнең залга алдыгы бөтәгенең алдыгыга һигән укусы керәсәк 4 малай һәм 4 кыз. Яратыймы? Бер мөхәммәд. Юк, һәм булганыз ярамай. Ведущий, можно? Дүрт малай һәм 4 кыз. Ну, кал, кил. 4 же. Бер кыз, бер малай, басып әле сидгенә. Бер кыз, бер малай. Титтигенә. Күз алдыгына китерегез. Станислав, титтигенә бул. Бuna күз алдыгына китерегез. Һезнең алдыгызда Башкортстандың дөя каданган бесәйләре тора. Бұл ябай бесәйләр түгел. Булар серле бесәйләр. Хәзер һез күз алдыгына китерегез. Бұл бесәйләрнең һәрбере һез тавыш сыгара. Нисек бесәй тавыш сыгара әле? Ишетмәй. Бер булса, булар шулай тавыш сыгара беләләр. Хәзер инде беренче бесәйбезне тыңлайбыз. Нидән тавыш сыгарыр икән? Нисек? Бұл алашқан бесәй икән. Бұл бесәй нимәгәлер бик довольны. Каймага шаттыгын. Бұл бесәйнең теше куелган, шунысы шундай тавыш сыгара. Бергә дуслармы әле? Бер төрле тавыш сыгарасызлар. Бұл һауга батып күшеккән дә көскә сыгып килә. Бик серле бесәй. Иштәгез мине бесәй тагыла бер кыскыра әле. Бұл бик ялкау бесәй. Бұл бесәйгә нимә әйтә аласыз? Нимәгә охшаган? Ос бесәй. Бик яхшы укысызлар. Ду рәхмәт. Хәзер урыннарыгызга утырыгыз. Икенче уеныбызны дәвам итәбез. Хәзер бөтен зал менән эшләйбез. Димәк, әгәр дә мин уң кулымда күтәрһәм, безнең залда белүгезчә 3 рәт, шулай бит? Шуның өчен рәтләргә бүлеп торманык. Ә инде безнең залда кызлар һәм малайлар бар. Әгәр дә мин уң кулымда күтәрһәм, кызлар бесәй булып кыскыралар. Әгәр дә һул кулымда күтәрһәм, малайлар бесәй булып кыскыралар. Бunda күбрәк, конечно, кызлар. Әдерһегезме? Әйдәгез тикшереп карайбыз. Малайлар? Тагыла? Бик яхшы. Безнең озакламай укыслар, яңгы ел байрамы инде, шулаймы? Бuna представьте, что безнең ошо залда утырган бесәйләр бөтәһенә бал маскарадка килгәннәр һәм в лесу родилась елочка. Вы, наверное, устали сидеть, хотите подвигаться, так как наша команда называется «Будь здоров», мы за здоровое движение, здоровый образ жизни. Я вам предлагаю следующую физминутку. Чтобы не засиживаться, предлагаю этому ряду сейчас покричать, как только они могут. Попробуем? Начинаем. И
артымдан кабатла дип атала. Хәзер Руслан Харизаманович бер йөрде куя. Мин сезгә движениеләрне күрһәтәм. Һез минең артымдан кабатлайсыз. Дорогой бүтәнлек. Былай да. Музыку поставьте нам, пожалуйста. Слушайте движение. Тут движение. Уендарын бағалауды көрермендерге яки болельщиктарга бирсәк үпкәләмәсезме? Чөнки уен болельщиктар менән булды. Болельщиктарга һүз бирәбез. Беренче булып гимназия саткылары уйнатты. Сезгә охшанымы? Yok, bilgili. Gülnar Gazimовна. Aydan günde jüri a'zolarida. Уважаемая команда. Ну что, к 3 часам я уже думала, что уже конец дня, все уставшие. Но оказывается, день только начинается. Спасибо вам большое. Заряд энергии. Так, был этапта, уен аудитория, уен бөштәбай карагыны. Һәм бусылар командаһында ул күбрәк килеп чыкты. Чөнки бусылар педагог буларак аудитория күбрәк эшләйдер һәм үзләренең дәресләрендә физкульт, минут, гуманитарлар эшләйләр, алар опыты күбрәк. Шуның өчен укытучыларга тәвәйтәк бер балга сак кына минус тәвәйтәк. Алар опыты күбрәк. Опыт укытучыларның командасы. Бу команда беренче уен үткәрделәр. Ул вакытта аудитория белән контакт булмады. Икенче уен бул безнең моны тигәчәк. Ответный ход булды. Ответный ход. Ул әдәп түгел, спонтанно бит. Так, жюри ағзалары бойынша көрдік бетінде бір тауыштан тибейтейік, екі командаға үстер бал қойылды. Һәм дүйім юмғақ етіп, гимназия сатқылары 15, һәм сәлемет болайық команда 15 бал алды. Конкурс бойынша гимназия сатқылары 69 бал, сәлемет болайық 67 бал. Зур рәхмәт сезгә. Күңелебез Аллаһка
килә инде. Алдагы бәйгене һәм алаканы без өйгә эш бәйгеһе дип куштык. Русча әйткәндә домашнее задание. Бында мәктәп тормышынан кыскага өзлек кәдәләргә кирәк иде. Әйдәгез, карап үтәйек. Башалыгыз. Гимназия саклары. Кырт гимназияһы серле йокыга талган. Шул тынлыкты яшь сактарын иткән төшереп, охранник булып йөрей. Ошо гимназияга касандыр үзенең беренче адымын яһаган. Ишекләрне бикләп сакты, уттарды хүндерде лә, яшь укусы газәләнде. Әйтте бер кешеләр күрмәй. Ул укытучылар бүлмәһенә инеп, укусы сагындагы хыялын ысынга ашырды. Беренче тапкыр сыйныф журналын кулына тотты. Икенчеләрен нәкъ акырып көлгән булды юләр. Иптәше Лутфуллин Рөстәмне изенә төшереп, илап та алды. Чөнки касандыр ошо гимназияга хыяллана торгайнылар бит. Арып та китте шикелле. Хатын йокыга талды. Төш күрә. Үзенең сыйныфташлары дәрескә әзерләнә. Тәнәфес вакыты. Приготовились. Хамаха, Итак, урок русского языка. Тема сегодняшнего урока – простые предложения в составе сложного. Открыли тетради, пишем. Так, у кого телефон андай? Хар, директорга докладной язам. Но какой телефон? Так, без родителей не при... Она шулай. Я рашлай был. Так, пишем. Пишем. О, Фарид не был договалай. Не был да. Не отбитым. Аллань макашланы. Yok, не vermem. Может, только что покушал? Директор сказал во время урока не выходить никому. Ни в коем. Аллам факлахам унитазлар будет, имя потошло. Яра, пишем. Итак, да, мала не буду Конославе, успокойтесь. Так, не трогай его. Милявша. Ждет. Так, я нахожу Так, Шунан. Так, прочитай, пожалуйста, на чем мы остановились. Повтори. Все, ты мой. Не слышу, а? Не предложили читать? Читайте. Что случилось? Чего ты кричишь, Юра? Я не кричу. Я так разговариваю. Читайте, пожалуйста. Рима. Мама ушла в магазин. Хорошо, Зачем? хорошо. Потом. А? А я... Ну? Арина, шамотар. Ах, Я Ризаман. осталась здесь. Скоро звонок, а? Ну скоро. Хадр была сдать. Хадр. Ядом. Шунан укыйын да дальше. Ну все. Мәкәй все. Башкорт гимназиясында башкортча һөйләшергә кирәк.
я саму А какая у вас Аська? Ася, я прошу на личности не переходить. Итак, хорошо, пишем. Милого, ша, запятая, баш. Господи, боже мой. Дәрестә звонок булды. Тağla ölgüşme, ey Xudayım olayım. Dınlamaylar şu balalar, nişler ki, oy Allah biter. Дәрес беткәндән һуң техничка тәнәфис вакытында идән юырга булды. Бик уҫал техничка. Мәктәп йылдары үтте лә китте. Кадерен генә белмәгәнмен икән. Әгәр дә заманында укыган булһам, охранник булып йөрмәс идем, түрдә утырыр идем. Ә шулай да зур рәхмәт бирәм усагына. Сәхнәгә сакырабыз. Хәзер килеп йетте. Укучылар, без сезгә охшагандыр дип уйлайбыз, өметләнәбез. Безнең бүгенге КВН һәм игътибарыгызны укучыларга юнәлтәбез. Укучылар да шулай ук ябай кешеләр инде ул безнең кебек. Шуңа ла бүген күрдегез. Уларның нисек балалар шикелле сыгыш яһаганнарын. Һәм хәзер жюри әгъзаларына күрде бирәбез. Беренче булып команда гимназия саткалары күрсәтте. Рәхмәт. Һәм сәламәт булыгыз. Берсеннән бик тә куанычлы, менә безнең гимназистларның командаһы яңа технология, видео, DVD форматтарын кулланышып эшләнделәр бу заданиены. Бик ошаны, сынапта матур, детерминациясында необычный формула булды. Но безнең сөнки КВНда ниндидер мына формулаларны да сәхнәләп үтәргә тиеш. Но телевидениедан күргән вакытта КВН вакытта сынапта кулланалар, видео роликтар куялар шулай бит, но элементтары гына. Әһәдин бөтә ошо номер 5 видеонан гына булды шулай бит.
Һеҙгә эшләргә кәрәк инде моны башлаганда сәхнәлә ниндәйдер сыгыш башларга, уртаһында ниндәйдер элементтарын ысынлап та бик шәп булды күрһәтергә, шунан һуң ниндәйдер һөнәрне күрһәтергә сәхнәлә. Аңлашылдымы? Мына укытучыларга инде наоборот шундай теләк булыр иде, ысынлап та ошо эшләгәнлегең бик охшаны, бөтә укытучылар ниндәйдер мына кызык шундай ысынлап та ниндәйдер мына мине үзем директор буларак үзем укытучыларны шундай кызык кешеләр икән даже уйлаган түгел. Икенчедән, һеҙгә ысынлап та балалардан тоже ниндәйдер өйрәнергә кәрәк, мына шундай элементтарны алып куярга була иде. Һәм безнең гимназияда шундай зур КВН бер тапкыр үткәрелә. Һәм бер тапкыр үткәрелгәч, нимәгәдер өйрәнергә тиешбез. Һәм шуның өчен менә безнең гимназиялар командаһы тик видео форматта гына эшләде, сәхнәдә булмады, шуның өчен мин икеле куйдым. Дөресәткәндә, менә сәхнәдә башлаганда, тип әйтәйек, презентация формасында башлап ебәрһәгез, алардан видео һәм алардан туплап шуны һөҗәтә эшләргә, шул вакытта мин эш куярга. Шуның өчен безнең ошо последний конкурста курсларыбыз команда 2 куйдым, укытучылар команданы 3 куйдым. Ну, во-первых, мне все у вас понравилось. Во-вторых, давно не было такого взрыва, да, эмоций. Так. Очень понравилась команда учеников, это видео. Хорошо, что это не на самом деле, да? Ну, команда учителей тоже неплохо показала. Правдоподобно, в смысле. Все, спасибо. Спасибо команде учащихся за такой великолепный ролик, за ваше проявленное актерское мастерство. Я не думала, что мы в гимназии можем тоже создать такой ролик, как показывают по телевизору, да, на каналах РТР и так далее. Команде учителей спасибо за всплеск эмоций, за эти конфетки. За нежность. Бүгін біздің гимназияда байрам. Ошо байрам үшін һеҙгә рәхмәт, укытучылар һәм укучылар. Бик шат, бик күңелле, музыкаль номерлар. Рәхмәт һеҙгә. Һәм Лилия Салаватовна, я от вас в восторге. Йомғақ һүҙен Гүлнара Газимовнаға бирәбеҙ, директор урынбаҫары, тәрбиә эшләре буйынса. Счетная комиссия. Счетная комиссия һәм завуч буларак Йомғақ һүҙен. Рәхмәт. Счетная комиссия итеп билгеләйсәк менә әлегә. Иң тулҡынландырғыс момент бит инде был беҙҙең һуңғы конкурс өй эшенән һуң. Өй эше буйынса һеҙ бөтәгеҙ дә шундай нидәр менән ҡарап ултырҙығыҙ, зал просто в восторге от всего дип русалап әйтһәк була, ике командалар шундай яҡшы сығыш яһанылар, шулай бит. Гимназия сатҡылары 13 балл ала, сәләмләр 15 балл ала. Бөтә конкурстарҙы беҙҙең 6 этап булды, шулай бит дөйөмләп. Бөтә дөйөм балдар буйынса гимназия сатҡылары 52 балл, сәләмләр командаға 52 балл бирҙе. Шушы ыңғайҙа һеҙгә бүләктәрҙе тапшырырға рөхсәт итегеҙ. Рустам Рифатович. Бugün simbolik rəngdə bugün gimnazistlar komandasına dəftərdə укытучыларга ручкалар 5 һәм 4 язылар булды.
Сынаптарга зор рахмет. Бүгін байрамға түгел, бүгін сынапта мына оқытушылар оқу уақыты өткәч, сынапта мына ошо сынапта рәхәтләнеп ял иттек. Ниндидер разгрузка дип әйтә, шундай зур булды. Һәм ошонда КВН-ды үзебезнең ниндидер традицияларга интервью кирәк һәм ел һайын үткәрергә кирәк. Бөтәгезгә зур рәхмәт. Рәхмәт. Һәм бүген Лилия Рифовна, бүген дискотека ошо КВН буенча бармы? Үзегез программагыз. Бармы? Ничәләр ошо дискотека? Һәм ошоны КВН бетерәбез, все? Как сказал наш уважаемый Астам Ипатович, мы всех приглашаем на нашу дискотеку.